Muhterem cemaat, biz bugün bir kaygılı günde, biz bugün Şamil Nur'la hoşlaşabız. Onun turunda biz ne kadar söylesek de, ama sizler gitmez gerek. Çünkü bu kişi özün Tatar milletine, Tatar halkına, tiyatr sanatına bir көп күш қойды. Ғалиасқар Камал театры дегенде менің көз алдыма Шамил Нурович келіп баса. Мұнда келгенде елмайып қана, әкірін ғана қаршы алып, әрбір бізге жылы сөз табып, оның турында сөйлегенде тәскері ол бик яқты, бик әдәпле, бик яхшы кеше. Чөнки аның тормышы татар халкы белән тагылып, театр белән бәйләнгәндә. Театр аның өчен һәр вакытны өйдә. Шуннан да ул үзенең тормышы белән, коллегаларына карашы белән, гомумән театрдагы эшләгән кешеләргә генә түгел, язучылармы, бүтән театрда эшләүчеләрме, киң җәмәгатьчелекме, ул һәммәбезнең хәлен, көндәлеген белеп торган кеше. Шамил туган, Шамил дустым, син иясе идең театрның, дусты идең безнең ишенең, язмыш атлы спектакль тәмам, бүлмәң ятим, ачык ишеген, ишеген күк, ачык иде һәр чак, Өрфиядә җаның, күңелең, шатлык җыеп җирдә яшәдең дә, кайгы булып ташып түгелдең. Син абый да, син сабый да идең, яшәмәдең, яндың, дөрләдең, милләт диеп чыктың мәйданнарга, учларыңа аксып йөрәгең. Бәхетең дә, ләхетең дә монда, монда синең соңгы ятагың, соңгы кирмәнеңдәй сакладың син театрны, татар атавын. Урын эзләп шаһид киткәннәргә, ура бирдең татар зиратын, анда безне Тукай көтә дидең, минем дә бер җитәр чиратым. Яши Тукай татар йөрәгендә, күршедәге йорты сатылган, сатылмаган ләкин җаны, рухы, син дә шундый Тукай затыннан. Бүлмәң тып-тын, ачык ишекләре, түргә дәшкән аваз ишетәм. Мәңгелеккә, җәннәт түренә дә ачык булсын сиңа ишекләр, ачык булсын Раббым ишекләр. Бүген бөтен ил җылый. Миңа сөйләү бигрәк тә кыен, авыр. Бу хәбәрне ишеткәч, бөтенебез тетрәндек. Бер генә сүз. Бөтен кеше диярлек театрда эшләүче кешеләр бер генә сүзне әйттеләр: ятим калдык. Ятим калдык. Шамил Нуровичны театрга Аллаһ Тәгалә шулай бүләк итте. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә алып та китте бездән. Аның бер нәрсәсе юк иде бүтән. Шәхси тормышы да юк иде. Аның бөтен шәхси тормышы театр иде. Артистлар, театрда эшләүчеләр. Zabız. Toplap. Kritmen
bakayım şunlara. Bu yaktan çıkavuz değil, ayrı. Bundan çıkavuz. Sen nasıl alır mı? Alır mı? Alır. Allah'a kaptırdık değil mi? Ketik hatta. Tabii ki şu baş yapmışsınız. Yol tanıtımı arama.